районының үзенәгенә хас булган мөхите турында. Бүген иртәдән үк Изге Болгар җире меңләгән дин кардәшебезне үзендә сыендырды. Көннең салкын чабылуы да милләттәшләребезгә тарихи дата белән бәйле юбилей тантаналарын борынгы урында каршыларга комачауламаган. Biz bugün barımızda İdil boyu Bulgar devletinde İslam dininin resmi kabul ettiğinin 1100 yıllık jubileyin beyram etu vakıgalarının şahitleri. Bu şara bütün dünya küleminde milletlerini birleştirişi vakıgaga aylandı. Şarага зур делегациялар булып та, гаиләләре белән, хезмәттәшләре белән килүчеләр дә бар. Лениногорстан Сүнмәс ялкын ансамбле апалары җыр өйрәнеп килгән. Алар ел сайын булмаса да еш килергә тырыша. Изге урыннарга канатланып киләбез. Шушы рәхәт була. Теләкләр теләп китәргә. Бүгенге җыенда чит төбәкләрдән килгән 4000-нән артык кунак катнаша. Шуларның берсе Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегаты Назим Хәбибуллин. Әйтеп тә булмый, йөрәкләрдә нитеп китә, җумышка китә диргә була. Искә төшәләр, әбиләр, бабайлар инде борынгы кешеләр дип. Безгә хәлләре булган. Малики яумиддин. Истәлек билгесе бинасы янында махсус сәхнә куелган. Шара Багдад илчесе Ибн Фадланның Булгарга килү тарихын сүрәтләүдән башланып китте. Мондагы кешеләрнең күңелен дин җылытыр. Мәйданга җыелган барлык мөселманнарны республика җитәкчелеге Россия һәм Татарстанның дин әһелләре сәламләде. Һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Менә сез безнең белән монда булуыгыз безнең өчен зур шатлык. Дөньялар тыныч булсын. Республика гырлап торсын. Россиябыз көчле булсын. Һәммәгезгә дә исәнлек сау. Всем вам здоровья крепкого. Болгар җыенының тарихы 80нче еллар ахырына барып тоташа. 2010 елда Яңарыш фонды төзелгәч, ул тагын да кулачланды. Галимнәр борынгы фактларны махсус өйрәнеп, Болгар дәүләтенең ислам дине үзәге булуын раслый. Булай иттереп, аны дөнья үзе таныды. Галимнәр, меңәрләгән галимнәр моны карап, ризалыгын биреп, ЮНЕСКО аша бердәм шушындый хәлнең булуы, вакыйганың булуы расланды. Шуңа күрә дә без әйтәбез икән, без булдырабыз дип. Ул юк аннан моннан гына килгән җилбилегенә килеп китә торган сүз түгел. Ата-бабаларыбыз өчен бу җирләрнең изге урын булуына беренче булып үзәк диния нәзарәте рәисе Тәлгать Таҗетдин игътибар иткән була. Без монда килдек, кем икәнлегебезне Алла каршында да, бәндә каршында да, bütün dünya, Rusiyada da, bütün dünyada da Bulgar Tatarның kim икәнлеген Татарны булай да беләләр иде. Ну Булгарны белеп бетермиләр әле. Таныдык та, таныттык та, Аллага шөкер. Тәлгать Таҗетдин Россиядә ислам үсешенә зур өлеш кертүләре өчен Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Васил Шайхразиевны үзәк диния нәзарәтенең орден медальләре белән бүләкләде. Республика Татарстан Миннеханова Рустама Нургалиевича. Россия мөфтиләр шурасы рәисе Шәйх Рауил хәзрәт Гайнетдин ислам динен рәсми кабул итү юбилеена багышланган тантаналарның дәвам итәчәген әйтә. Чын күңелемнән, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, biz Tatar milletinin, Müslümanlarının birliğin, birdemliğin hem beyramını da hem türlü vakitlarda ağırlıklarını da birge ütkərgən biz, bir-birimizge güç birgen biz ikenini unutmayınca kileşekte de şolay yaşayık. Bugün nişi gitip beyramımızı matur ütkərəbiz. 1922 yılda kabul etkəş, demek Россия җирлегендә birinci din İslam dini килеп чыга, шулай бит? Шуның өчен бу дата безнең өчен, барыбыз өчен бик мөһим җәмәгать. Это большая ответственность перед Всевышним хранить этот мир в наших семьях, в наших душах, в наших домах, на наших улицах. Ул арада намаз вакытын хәбәр итеп Болгар өстендә азан яңгырый. Өйлә намазын кунаклар борынгы мәчет нигезендә бергәләп укый. Юласы шундый. Борынгы Болгар җирендә бу еланы үтәп сәҗдә кылучылар изге җирнең хаҗ кылу белән бер дәрәҗәдә рухи байлык бирүен әйтә. 1989 елдан бирле мин һәр елны менә без монда бәйрәмгә киләбез.
Hisler in küterinki. Bugün irte bilen çıkıp gitkende ayaklarımı da sismik aldım, ağırtkan ayaklarımı da. Mında kilo bizning için bizning tatar halkına ul bik to'g'riqlik, bululuq, xalq arasında o'zingni o'zing birdamlik, bizning samimiy kerakli ul Alloh Taala qarşısında dinni tutu. Bugün Bulgarda köpkünə mədəni həm spor çaraları da uzdu. Bilbao kurəşi boyunca Dünya Kubogının final oyunları buldu. Anda Россия həm şit il sportçuları көч sınaşa. Келәмдәге батырларга куеп яуган яңгыр да комачауламый. Көрәшне җанатарлар белән президент Рөстәм Миңнеханов карый. Җыенда катнашучылар өчен хәләл маркетта эшли, анда төрле хәләл товарлар сатып алырга мөмкин. Моннан тыш остаханәләрдә катнашып, үз осталыгын арттырырга мөмкин. Ә инде кечкенә сәхнәдән төрле мөнәҗәтләр һәм бәйтләр әйтеп торалар. Менә шалма бәйләргә өйрәтәләр, тәҗрибәсе булган кеше 1 сәгатьтә бәйләп бетерә ала диләр. Bu monda tutara kирәк. Әгәр аска düşüşe motor bulmuyor. Yoldamız. Biz şol әйтәбез. Вот bir barmak kaldıramiz. İdil boyunda İslam dinin resmi kabul итүнең 1100 еллыгына багышланган тантаналар бүген Булгарда көне буена барды. Кич кунакларны Ак мәчет диварларында утлы тамаша көтә. Бүген бирегә җыелган халык саны ата-бабаларыбызның 1100 ел элек ислам динен кабул итүе дөрес гамәл булуын күрсәтә. Ул безне гасырлар дәвамында берләштергән һәм берләштерәчәк әле. Фирүзә Мәҗитова, Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.